Илшат Желеевнең көне Бигеш авылындагы төп почта бүлекчәсендә газета-журналлар кабул итүдән башлана. Атнаның 3 көнендә Илшат абыяларны 10 чакрым ераклыкта урнашкан Югары Лужу авылына үз машинасында алып кайта. Хат ташучы булып эшли башлаганчы ул Зәй районы мәхәлләсендә мулла булып хезмәт куйган. Аннан Ярчалы шәһәренә күченеп китә. Билгеле сәбәпләр аркасында заводтагы эшен ташлап туган авылына кайтып төпләнә. Елдан артык шушы җирлектә хат ташучы булып эшли. Әнием сирле башлагач кайткан идем монда. Шәһәрдән эшне калдырып. Шуннан әни монда почтальон урыны бар дигәч, булгач монда эшкә кердем почтальон булып эшләргә. Югары Лужу авылында 100-гә якын хуҗалык бар, шуның 20-30-ы вакытлы матбугат алдыра. Хат ташучы Илшат Желеевның һәр йортта туганы килгән кебек каршы алалар. Ярар, пенсия булган шуй бит. Яңгыр, кар, буран дип тормый көтеп алган басмаларны вакытында әбүнәшегә тарата. Илшат Желеевның бурычы газета, журнал тарату гына түгел. Бигеш почта бүлегенең бүгенге көндә җитәкчесе юк. Шуңа күрә хәзер әлеге җирлеккә караган авыллардан хат ташучылар, газета, журналлар, коммуналь хезмәтләр өчен квитанцияләр, пенсия тарату белән мәшгуль. Шулай ук товар сату бурычы да аларга йөкләнгән. Аңа һәр әбүнәшесе кадерле һәм якын. Бу хезмәтнең бер авырлыгын да күрмим, киресенчә горурланып башкарам ди ул үзе. Хәзер вакытта хатын-кыз эшли торган, күбрәк хатын-кызлар. Ләкин инде хатын-кызга да җиңел түгелдер дип уйлыйм, анда сумка күтәреп йөрүләр. Илшат Желеев кебек тырыш хат ташучылар булганда Югары Лужу халкы газета, журналларсыз тормас дигән теләктә калабыз. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.